Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның халык шагыйре, Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Язучылар берлеге рәисе Иркаил Зайдулла. Иркаил әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Иркаил әфәнде, без сезнең белән бу тапшыруда беренче тапкыр моннан нәкъ 3 ел элек күрешкәнбез. Әлеге очрашудан соң инде шактый сулар аккандыр, шактый җилләр искәндер. Монысы бер хәл. Иң мөһиме шушы кыска гына вакыт эчендә, дип әйтик, 3 ел эчендә сезнең тормышта бик зур вакыйгалар, үзгәрешләр булды. Сез шушы 3 ел эчендә Дәүләт Советы депутаты булдыгыз. Сез санаган бөтен регалиялар. Регалиялар шул вакытта керә. Һәм менә инде соңгысы Татарстан Язучылар берлеге рәисе әлеге вазифаны алып бара башладыгыз. Татарда бит шундый бер әйтем мәкаль бар. Керәсе ризык тишеңне сындырып булса да керә инде ул дип әйтәләр. Менә бу исем, дәрәҗә, вазифалар, алар сындырып килдеме, сындырмыйча гына килдеме? Тормыш бик кызыклы нәрсә бит ул. Мин инде дәресеңне әйткәндә, алай теге кинәт шушы гомер юлы шундый борылыш ясар дип көтмәгән идем. Минем инде 100 дәрәҗәм үземә җитә иде. Мин Каматамагында йортта салдым, менә теге иҗат белән генә шөгыльләнергә. Ләкин менә шундый тәкъдимнәр булды, әйтәләр бит, шундый тәкъдимнәр була, баш тартып булмый дигән мәгънәдә. Шуңа күрә, әлбәттә, мин тикмәгә генә миңа тәкъдим ясамаганнардыр инде, тикмәгә генә ул борылыш булмагандыр. Димәк, мин аңа бәлки гомерем буе әзерләнгәнмендер. Чөнки мин инде публициста, җәмәгать эшләрендә дә катнаша торган кеше, иҗтимагый тормышта минем үз фикерем бар, үз позициям. Шуңа күрәдер дип уйлыйм инде мин. Аннан соң мин бит нигә тәкъдиргә шуна торган кеше. Ләүхил мәхфүзгә нәрсә язылган, шуны күрмичә үлмисең диләр. Шуңа күрә әмәгәен ул минем тәкъдиремә язылган булгандыр. Менә аннан соң бит бу минем өчен теге бөтенләй яңа дөнья түгел. Әйткәнемчә, мин менә теге иҗтимагый тормышта теге үземнең мәсләгем булган кеше, һәм ул мәсләк кемнәрнеңдер шулай ук фикеренә туры килгән димәк. Әңгәмәне әле менә яңа гына сез керешкән вазифадан башлыйк әле. Татарстан Язучылар берлеге рәисе. Әлеге вазифага кандидат булып баручының иң беренче чиратта үз теләге булу кирәк дип әйтәләр. Ягъни кемдер тәкъдим итеп кенә әле Язучылар берлеге рәисе булу, булмау ул теге сорау астында. Әйтегез әле, сезнең мисалда сезне тәкъдим иттеләрме? Әллә үзегезнең теләгегез көчле булдымы? Һәм теләгегез булса, бу теләккә сезгә нинди дә булса этәргеч ясаучы факторлар булдымы? Минем планнар бүтәнчә иде. Мин алдагы съездларда 2 тапкыр тәкъдим ителдем. Аны теге съездагы чыгышында Фәүзия Бәйрәмова 6 гына тавыш җыйды дигән иде. Ул әлбәттә алай түгел, күбрәк иде. Шуннан соң мин инде уйладым, бүтән мин бу вазифага дәгъва итмәячәкмен, инде яшьтә бара. Ләкин менә шушы кырылтай алдыннан минем бит инде фикердәшләр бар, тарафдарлар, минем мәсләгемне уртаклашучылар. Алар менә шундый миңа тәкъдим ясадылар инде, каләмдәшләр арасыннан әйтәм әле. Әйдә, Иркаил, рәислеккә менә синең инде теге депутат статусында бар, ниде түрәләр белән дә, түрә кара белән дә синең инде мөнәсәбәтләр җайлашкан, һәм аларга син турыдан-туры мөрәҗәгать итә аласың дип. Һәркем бит инде ул дөресен әйтергә кирәк, үзе турында уйлый. Менә үзе турында Язучылар берлеге бит инде бер теге абстракт бер нәрсә түгел, язучылардан тора. Язучылардан хасил була берлек. Шуннан соң мин шактый уйланып йөрдем инде. Аннан соң дөресен әйткәндә инде мин да яшерен батырын түгел. Безнең менә югары Дәүләт Советында эшләүче минем коллегаларда шул ук менә безнең президент хузурында Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Гатафулы да шундый
fikrin жеткергеч тәкъдим дип әйтим инде. Ул алар бит инде Язучылар берлегесенә турыдан-туры катнашмый. Шул комитет, безнең комитет, Мәгариф, Мәдәният комитеты рәисе Айрат Зариповлар. Менә шундый ике яктан да фикерләре аларның тәңгәл килгәч, мин үзем дә уйга калдым да, мин аңарчы менә Кызылтай алдыннан аңарчы андай әйткәнем дә булмады. Шуннан соң шактый уйлангач мин риза булдым. Әлбәттә, ул андый фикергә килү, андый карарга килү шактый кыен булды. Мин беләм бит аны бик җаваплы эш икәнен. Анда кем бу, хәтта фәрештә булсаң да, бөтен язучыга, иҗат кешесен, аларның бит һәрберсе биек, ярап бетеп булмасын да беләм мин, чөнки мин бит инде 79-нчы елдагы Кырылтайда катнашкан кеше, 10-нчы сыйныфта укыганда. Һәм мин язучылар даирәсен инде бала чагыннан беләм дигән сүз. Ул андагы фикерләр керәшен, төркемнәрне, шуңа күрә мин әлбәттә кая килгәнемне бик аңлап килдем. Бәлки, инде 79-нчы елдан узган гасырның дип әйтеп, бәлки сезгә монда эшләргә бу яктан караганда тәҗрибә зур, уңайрак та булыр. Тәҗрибә ансы зур, ләкин бит мин 79-нчы елда күргән язучылар белән хәзерге язучылар арасында бик зур аерма бар. Ул бит гел яңарышта. Шуңа күрә син үзең дә яңарырга мәҗбүр буласың. Яңа коллектив, яңа. Шуңа күрә тәҗрибә белән генә әллә нәрсә бик ярак китеп булмастыр. Монда яхшы мәгънәдә яраклаша белү дә кирәктер. Безнең язучыларның мәнфәгатенә, ихтияҗына. Менә язучылар мәнфәгате, ихтияҗы дигәннән, язучыларның мәнфәгатләрен яклар өчен берлек рәисе ул хакимияткә якын кеше дә булырга тиеш. Бу фикерләр, мин әйтмәдем. Юк, бу фикерләр шушы Кырылтай көннәрендә язучы Рабит Батулланың авызыннан чыккан фикерләр. Әйтегез, соравым шул минем. Сез үзегезне ни дәрәҗәдә хакимияткә якын кеше дип саныйсыз? Дәүләт советында депутат булу, әле ул хакимияткә якын булу дигән сүзме? Юк, әлбәттә. Аны күп кеше уйлый инде, депутат ул ниндер әлбәттә ул дәүләт кешесе, сүздә юк. Син анда барып җиткәнсең икән, безнең вазгыятьтә, безнең сияси вазгыятьтә ул инде димәк сиңа халык кына түгел, барына да бигрәк менә шушы истәге даирәләр ышаныч күрсәткән дигән сүз. Мин белмим үземнең кайсы ягым белән андый ышанычны яулаганмындыр, дөресен генә әйткәндә. Мин әле дә үзем кайчандыр төнлә тирләп уянып китәм, салкын тиргә батып. Чөнки җаваплы эш бит инде барыбер. Ләкин мин әлбәттә менә сессияләрдә, комитет утырышларында безнең республиканың җитәкчеләре белән төрле даирәдә, алар белән бит инде барыбер аралашырга туры килә. Шуңа күрә мин инде бөтенләй нидән ул даирәдән еракта дип тә булмый. Ләкин менә ниндидер якларга якын, якыннарга ят дип әйтәсем килми. Ләкин ниндидер бер икегә бүленеш бар инде ул. Чөнки иҗат кешесе ул барыбер аның үз дөньясы, үзенең омтылышлары, үзенең кыйбласы дигәндәй. Шуңа күрә миңа шактый кыен инде ул, дөресен әйтергә кирәк дигәндә бит инде. Мин әлбәттә бер фиркада да тормыйм, ләкин мин фракциядә. Шуңа күрә аның үз кыенлыклары бар, ләкин күнегәсең инде, кеше бит күнегә барысыгы. Ялгышмасам, Дәүләт Советы депутатлары арасында язучылардан сез бер үзегез. Бердән-бер. Бит заманында безнең шунда 3-4 депутат язучыбыз бер чорда эшләгән вакытлар булды. Мәсәлән, Туфан Миннуллин, Разил Валиев, Роберт Миннуллин, Ринат Харислар менә бер чорда 3-4 шундый 4-5 шундый саллы язучыларыбыз дип әйтергә кирәк. Бу нисбәттән сез бүген бер үзегез ялгызыгыз бер язучы. Менә ничектер үзегез сәнгать кешеләреннән Рамил Тәкватуллин бар. Сәнгать кешеләре бар, язучылардан дип әйтәм инде. Ниндидер менә шундый бер ятимлек хис итмисезме?
Мен білем бит, менә ул язучылар булды. Алар да бер үк фикердә түгел иде. Төрле фикердә, тавыш бергәндә дә күренде ул. Шуңа күрә минем анда фикердәшләр бар, әлбәттә. Ул кай чакталарның менә теге бәлки мөмкинлекләре дә юктыр. Турдан-тур үзләренең фикерләрен белдерергә. Ләкин мин бит аны сизәм үземә теге оңай карашым, мин бит инде оңайсыз фикерләр дә чыгып сөйлим анда. Хөкүмәт өчен уңайсызрак. Аннары аны бу курылтайда Вахит Имамов сөйләде бит. Менә элек нәкъ синең сүзне, менә элек шулай 4-5 язучы безнең депутат иде. Ә монда сез бер кешене Алланың кашка тәкъас иттегез дип дәгъва белдерде ул. Без инде аның чабуына ябышырга мәҗбүр диде. Шуңа күрә язучылар әлбәттә канәгатьсезрәктер инде, үзләр арасында бердән бер кешенең генә депутат булу. Но монысы инде аңлашыла. Аннары миңа әйтүчләр булды, җитәкчеләр арасыннан, син әлбәттә улгас өчен бик оңай кеше түгел. Мен әйттем, ләкин адекват. Соңгы 5 ел эчендә без 46 язучыбыз белән саулашканбыз. Бәхилләшкәнбез. Һәм тагын бер статистика, язучылар берлегенә әгъза булып килүчеләр арасында 50%, кай вакыт 50-дән дә күбрәк безнең хатын-кызларыбыз килә, иратлар кимеп бара бу даирәдә. Менә бу саннар, бу статистика, бу күренешләр сезне инде берлек рәисе буларак, язучы буларак та ни дәрәҗәдә борчый һәм уйландыра? Хатын-кызлар бер хәл, хәзер бөтен өлкәдә хатын-кызлар алга чыга. Ул замана галәмәтедер инде. Аның иң кызганычы, без күбрәк өлкәнрәк, мин өлкәнрәк яшьтәгеләрне союзга кабул итүне кызганыч дип әйтмим, яшьләрнең азрак булуын кызганыч дип әйтәм. Менә нишләптер ул турыда мин бик уйланган бар инде. Менә безгә кадәр генә түгел, менә 20нче еллар теге гасырның. Анда тарих белән кызыксынган кеше бит инде, менә мин Ильяс Алкин турында күптән түгел роман яздым. Анда бик иртә илгәргәннәр. 18 яшьтә әйтәләр дип без мәктәптә укыганда, Аркадий Гайдар 16 яшьтә дивизия белән җитәкчелек иткән дип. Аның дивизиясеннән чәкче булгандыр, мин әйтәлмим әлбәттә. Төрле аның саны инде гражданлар сугышы вакытында хәзерге дивизияләр белән чагыштырып булырлык түгелдер. Ләкин менә тиз илгәрүе, бигрәк егетләрнең, Шамил Усмановларны без искә алыйк. Һәм әдәбиятта да шулай. Мәсәлән, Фатих Әмирханнарга инде карт язучы дип шулай матбугатта язганнар. Алар 40 яшьләр булган чамасы. Карт язучы. Безнең күрәсең хәзер, менә без үскәндә дә әле бүгенге белән чагыштырганда ничектер без тизрәк илгәргән сыман миңа тоела. Менә хәзерге яшьләр ничектер алар инфантилрәк. Ул белмим нәрсәдән, бәлки ул уртача гомер озынлыгы арту белән бәйле булырга мөмкин, чөнки әле безнең 70-ләрдә дә теге иратлар сау сәламәт булса, мәйдан уртасында басып торалар. Шулай. Ул басып тора икән, аны яшь кеше этәреп үзе килеп баса алмый бит инде. Әлбәттә. Андый мөмкинлеге дә юк аның, анысы да бар. Шуңа күрә, ләкин әдәбиятта менә шул бит инде ул язу җәмгыять нинди әдәбиятта да шундай. Әлбәттә бер сүз бар бит. 20 яшьлек шагыйрьләре булмаса, андый әдәбиятның киләчәге өметсез дигән. Бу мине шактый борчый. Безнең әлбәттә бар, ләкин алар шагыйрәләр. Ул бит инде тарихтан килә, әлбәттә ул үзгәрер инде. Шул әйтәм, хатын-кызлар алгы планга чык. Икән бөтен өлкәдә, димәк әдәбиятта да шулай була инде ул. Ләкин барыбер бит әле хатын-кызның үз функциясе, Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән төп вазифасы бар. Ул кияүгә чыга, баласын карый, бала таба, әдәбият инде ул икенче планга чигенә. Аннан соң инде аларның менә кайсысы шулай кала, кайсысы калкып чыга бик сирәк генә. Шуңа күрә егетләр инде алар менә бер максат куя икән, алар теге алга таба баручан. Мәсәлән, мин менә яшь шагыйрьләр, яшь язучылар белән очрашабыз бит инде. Аның
90% кызлар, калган 10% дип әйтәйин, бәлки әзрәк тәдер. Яшүсмерләр, егетләр дип әйтәйин. Шуларның егетләрнең күбесе әлбәттә әдәбиятка килә, шушы аз гына сан, кызларның күбесе чыгып кала. Сайланыш була. Сайланыш. Әйтәм бит, ул бит табигатьне әле беркем дә үзгәртә алганы юк. Ул барыбер технологиялар камилләшсә дә барыбер аның табигать үз законнары белән яши. Бар. Курултайда чыгыш ясаган Мәдәният министры Ирада Аюпованың фикере, хәзерге вакытта язучылар берлегенә тамырдан зур үзгәрешләр кирәк. Берлекне заманча һәм уңышлы итеп, татар әдәбиятын дөнья күләм пропагандалау вакыты җитте. Дөнья күләм пропагандалау. Без, димәк, дөнья масштабына чыгу турында сүз бара торгандыр. Бу ни дәрәҗәдә бу фикер өлгергән һәм без ни дәрәҗәдә әзер дөнья күләм масштабка чыгарга, нәрсә белән без анда чыгабыз һәм ул кирәкме ул безгә? Ничек пропагандалыйбыз без әдәбиятны? Дөнья бит ул бик зур. Мәсәлән, Малайзия бар, Азәрбайҗан бар, безгә якынрак кан кардәшләрдә. Әлбәттә, иң беренче сүз итеп шуны әйтергә кирәк. Без язучы бар икән, аңа рейс кем булса да, ул аңа инде килеп, аны яхшырак яисә начаррак язарга мәҗбүр итә алмый. Аллаһ Тәгалә биргән талантын ул ниндидер үзгәрешләр кертә алмый. Һәр язучы шушы стәл янында ак кагаз белән монда, ноутбук белән бергә генә кала. Монысы бер. Язучылар берлегенең нинди вазифасы? Әлбәттә, менә шушы шәп әсәрләр иҗат ителә икән, аны дөньяга чыгаруда булышу. Һәм монда менә Ирада ханым ул нәрсәне күзәткән, мин анысын аңлыйм. Ул менә минем чыгышта да бар иде бит, әдәби тәрҗемә мәркәзе оештыру. Безнең классиканы да әлбәттә күп тәрҗемә ителгән инде ул Тукайлар, Җәлилләр, гадәттә безнең менә хәтта татар теле әдәбият укытучылары да кемнәр нинди татар шагыйрьләрен беләсең дигән шушы ике исемне генә атый бит. Ләкин безнең әдәбият бик бай. Мин мәсәлән Мөхәммәд ярны беләләр дип уйлам, 16-нчы гасыр шагыйре, бик фәлсәфи шагыйрь. Югыйсә бит бүтән безнең кардәш мәсәлән Азәрбайҗаннар, үзбәкләр, шул алар бик борынгыдан ала бит инде. Хәтта фарсы телендә язылган, фарсы телендә иҗат иткән шагыйрьләрне дә үзләренең шагыйрьләр, чөнки аларның милләте төрки булган дигән ниләр мәгълүматлар калган. Шуңа күрә без бит инде Кылгали дибез дә, менә Кылгали белән чикләнәбез дөресен әйткәндә. Менә арада 20-нчы гасыр белән шушы 13-нче гасыр арасында безнең бик күп шагыйрьләр бар. Аларны әлбәттә, аларның күбесе дөресен әйткәндә уртак инде безнең бүтән төрки халыклар белән. Ләкин Мөхәммәд яр, менә Максуди, алар инде чын Казан шагыйрьләре. Алар инде аны язып калганнар. Аларны шулай ук бүтән телләргә тәрҗемә итеп күрсәтергә кирәк минемчә. Һәм хәзерге менә нәшриятлар бит, дөнья нәшриятлар, алар күбрәк хәзерге заман язучыларын, заман шагыйрьләрен тәрҗемә итү ягында. Ул бу эш безнең менә 90-нчы еллардан соң ул туктады дисәң дә була. Әлбәттә, бөтенләй сүнеп бетмәде ул сүрелеп. Ләкин ул айрым кешеләрнең шәхси элемтәләренә, энтузиазмга кайтып калды. Безнең бит Татар китабы йорты бар Казанда. Аның ачылышында ул вакыттагы директор инде шагыйрә Луиза Янсуар әдәби агент вазифаларында үзем башкарырмын дигән менә шундый бер ният белдергән булган. Ягъни татар әдәбиятын пропагандалау. Бүгенге көндә бу Татар китабы йорты менә бу үзенең вазифалары белән ни дәрәҗәдә идарә итә ала. Сез аның эшеннән хәбәрдармы һәм канәгать була аласызмы пропаганда юнәлешендә? Дөнья дигәч тә үзебезнең тирәдәге күршеләрне онытмаска тиеш. Менә башкортлар белән безнең бит инде ел сайын нәшрият, безнең китап нәшрияты аларга җибәрә иде, башкорт телендә чыга, башкортлар безгә татар телендә чыга. Аерма нәрсә булмаса инде ул бит аның хәзер тәрҗемәчеләре бар, әлбәттә. Айрым халык булгач. Совет вакытында мин хәтерлим, берни тәрҗемәсе
сез генә чыгайды ул башкортларның татарча, татарларның башкортча. Аны теге әле бу компьютерларда машинистлар гына турдан-тур тәрҗемә итеп бара ди бастырганда. Ләкин инде монысы башка мәсьәлә. Менә чуашлар белән илемдә не шулай ук ныгытырга була. Мин әле былтыр менә күптән түгел чуаш телендә китап алар чыгардылар, нәшер итеп. Үзләренең инициативасы. Мин анда булдым, тик аның тәкъдим итүдә, әлбәттә аларның хәле безнекенә караганда шактый мөшкил. Ләкин тиражлар инде аның шактый аз. Дәүләт нәшриятына бездә субсидияләр бирелми, язучылар берлегенә дә шулай ук. Анда бер ичме язучылар берлеге. Ләкин барыбер теге менә күренекле язучылар белән бәйләнешләр урнаштырып була дигән өмет белән кайттым мин. Моннан соң әле менә Казанлыкларында Юрий Семендернең 80 яшьлегенә шигырьләрен үзем тәрҗемә итеп чуашчадан, чуаш теленнән киреш сүз белән тәрҗемә итеп чыгардык. Якутлар белән шулай без Якутиядә булдык. Безгә кадәр әлбәттә яшь язучылар булганнар иде анда. Рөстәм Галиуллин, Ленар Шәйх, Рифат Салах. Алар инде сукмак салганнар иде. Аннан соң без бардык Газинур Мурат белән теге авыр нәрсә дип әйтим, артиллерия. Авыр артиллерия. Яшьләр сукмагыннан. Алар белән шундый без элемтәләр урнаштырдык дип уйлыйм мин. Алар башта безнең шигырь антологиясын Якут саха теленә тәрҗемә итеп чыгардылар. Аннан соң без инде затлы итеп чыгардык. Якут саха шигъриятының антологиясы. Инде менә сез әйтеп киткән татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча безнең Татарстан президенты кашындагы комиссия тарафыннан шактый гына конкурслар игълан ителде. Инде аларның кайберләре тормышка да ашырылды. Шул конкурслар арасында әдәби конкурс та бар. Ялгышмасам, ул әдәби конкурста 10 номинация һәм аңа быел нәтиҗә ясарга тиешләр. Әйтегез әле, менә финанс яктан, матди яктан кызыксындыру ул әдәбиятның үсешенә ни дәрәҗәдә этәргеч бирә ала. Акча белән кызыктырып кына язучыларны сыйфатлы һәм күбрәк язарга этәреп буламы, юкмы? Менә грантлар бирелде бит инде Мәдәният министрлыгы тарафыннан. Шактый сумма иде ул әдәби әсәрләргә. Шактый әсәрләр язылды бит. Һәм шактый уңышлы әсәрләр. Ул Зөлфәт Хәкимнең менә ана җыры. Хәзер аны Әлмәт театры сәхнәләштерергә дә җыена. Марат Кәбирнең Шамил Усмановка багышланган. Минем Алкинда шулай төшеп калган әсәрләрдән түгел дип уйлыйм. Тыйнаксызлыкка гаепләмәсәгез. Шигырьләр Рүзәл Мөхәммәтшаның Мөхтарият дигән шигырьләр циклы. Ул бит минем буенча татар шигъриятендә яңа бер вакыйга, яңа бер адым. Лилия Гыйбадуллинаның, тагын кемнәр, Гөлүсә Батталованың, Разил Вәлиевнең мәсәлән шигъри драмасы. Ансы әле дөнья күргәл гермәде буй, ләкин аны менә Рөстәм Галиуллин Казанлыкларында шунда шушы грант алган әсәрләрне берәм-берәм акрын-акрын чыгарып бара. Һәм ескызарлык түгел бит, сыйфаты начар түгел минемчә инде. Дөрес санда канәгатьсез кешеләр була. Менә безнең бит халык нинди? Аны ул сайтта эленеп торган. Менә шушындай грантлар бар. Газетларда чыккан. Әллә белмим, сайтка безнең язучыларның бик азы керә. Газет уку мәсьәләсе дә шулай ваксы күрәсең. Аны күп кеше ишетми калган булган. Но бит инде бөтен кешегә әйме шалтыратып, шәхсән барып җитеп булмый. Әйме. Ләкин без аны нитербез? Шулай ук шәхсән шалтырата да башлабыз. Чөнки менә мин президент белән очраштым. Кырылтай икенче көнен бер көн үткәч. Ул тагын менә заманча шәһәр әсәрләре генә языгыз ди. Без сезгә һәр вакыт хәйрга, грантлар мәсьәләсе системасын булдыру турында сөйләштем мин. Ул риза, әйбәт әсәрләр күрсәтегез ди миңа. Ул бит шундый кеше аңа конкрет эш кирәк. Сияси мәсьәләләрдә минемчә дөресен, турысын әйтергә кирәк. Ул бит сәясәтчеләр генә бер төрле уйлый, икенче төрле әйтә, өченче төрле эшли. Мин
Аллага шөкер, сәясәтче түгелмен. Сез үзегезне бүгендә сәясәтче түгел дип саныйсызмы? Бу мин бик күптән әйтелгән фикер, ләкин менә шушы юлга кирип киткәннән соң мин күрәсең үзем дә күпмедер сәясәтчегә әйләнә барам. Шуңа күрә кайчагында бөтен уйлаганны да әйтеп булмый, кызганычка күрә. Чөнки менә мин һәр вакыт Туфан абыйны искә төшерәм, Туфан Миңнуллинны. Ул миңа шундый кисәтү ясаган иде. Ркаил, синдә артык турылык бар. Син менә нәрсә уйлаганны маңгайга бәрәсең дә әйтәсең, алай ярамый. Менә син бит инде керәсең ди, мәсәлән, үлем түшәгендә яткан кеше янына. Син беләсең, ул тиздән китеп бара. Дөнья куячак, китәчәк. Ну син бит аны әйтмисең, алай китә дип. Син тереләсең дип аны юатасың ди. Шуңа күрә һәр вакыт мәгәен ул менә мин шушы берничә елда соңгы 2 елда мин Туфан абыйның хаклы булуына яңадан кабат төшенә барам һәм аның зирәтлегенә шаккатам. Ну, ләкин инде ул яшьтән үк ул юлда йөргән кеше. Сез җирле парламентта Россия Конституциясына кертелгән төзәтмә һәм өстәмәләргә каршы тавыш биргән бердән-бер депутат, ялгышмасам, һәм сезнең канәгатьсезлек уяткан матдә ул урыс теленә дәүләт кыручы халык теле статусы бирелү. Бу тәкъдим халык теле. Дәүләт кыручы халык теле. Рус теленә дәүләт кыручы халык теле статусы бирелү. Менә мин ул турыда чыгыш ясадым бит анда. Сезнең чыгышыгыз да бар. Бу карар менә бу төзәтмә белән күңеленнән килешмәгән депутатлар әле булмый калмагандыр инде ул. Күңеле белән. Без бит алдан ул фикер алыштык. Ни өчен сез генә менә кызыл кнопкага бастыгыз? Моны аңлатып буламы ничек тә булса? Әллә инде менә Ркаил Зайдулла бер каршы тавыш бирсә, ул әйбәт кенә булачак дигән шундый. Аны шулай уйладылар инде, миңа кушып, миңа әйткәннәр дә янәсе мин алай булмый ул беркемдә андый җаваплылыкны үз өстенә алмый. Чөнки ул бит бик җитди бер. Шулай. Коммунистлар әлбәттә үзләре бер фракция, ләкин алар да каршы төшәргә җөрьәт итмәде, алар битараф булдылар. Битараф дип әйтергә инде тавыш бирүдән тыелдылар дип әйтергә була. Бердәм Россия ул әлбәттә партия буларак, партия дисциплинасына буйсынып, уланы үтәргә тиеш. Улаңа ни хуплап тавыш бирергә тиеш иде. Хикмәт шунда гына. Татарстан Дәүләт шурасы утырышында депутат Ркаил Зайдулла Татарстан Конституциясендә татар теленең статусын үзгәртергә һәм Россия Конституциясендәге кебек татар теленә дәүләт кыручы халык теле дип язарга тәкъдим итте. Бу инде теге Дәүләт Советы утырышыннан соң матбугат битләрендә чыккан менә шушы сезнең чыгыштан соң булган фикер. Сез менә бу тәкъдимнең кабул ителмәячәгенә инде сезнең алдан ук ышаныч бар идеме? Урыс халкын дәүләт кыручы халык дип Конституцияда игълан ителә икән. Моның белән һич килешеп булмый. Чөнки без тарихны беләбез. Россия дәүләте кыруда, мәсәлән, безнең үзебезнең татарлар бик нык күп катнашкан. Тарихта изләрен калдырган. Ләкин инде андый төзәтмә кабул ителә икән, нишләп Татарстанда татарлар дәүләт кыручы халык түгел? Чөнки Россия Конституциясе буенча, Россия Федерациясе Конституциясе буенча Татарстан шулай ук дәүләт. Шушы федерация ичендәге. Нишләп мәсәлән шул күчләрне алып инде чуашлар турында сүз булгач, чуашлар дәүләт кыручы халык дип аларның конституциясына кирмәскә тиеш. Монда бит логика шуны таләп итә. Әлбәттә бу мөмкин дип саныйсызмы сез моны? Нинди очракта мөмкин? Үткәреп буламы менә бу булмый әлбәттә. Ләкин мин үз фикеремне әйттем. Минем тарих алдында йөзем чиста, йөзем саф. Сез бүгенге көндә инде атап киткән менә бу Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе әгъзасы һәм бу комиссияда әгъза булып торучылар безнең
республика районнарына бүлгәләп анда шефлык итәләр. Ялгышмасам, сез Кама тамагы һәм Кайбыш районнары җирлегенә шефлык күрсәтәсез бу мәсьәләләрдә. Әлеге җирлекләрдә татар теленең сакланышын һәм үсешен сез ничек бәйләр идегез? Дөресен әйткәндә, мин монда ялганлап утырмыйм. Минем игътибарым бик җитенкерәмәде. Менә әле бит вакытта язып инде. Кама тамагыннан да татар мәктәбе бар. Мин менә Альберт Мифтахов директор булган вакытта мен анда кирип йөридем. Аларның анда әдәби түгәрәге дә бар иде. Менә хәзер менә ятыма күрә кул җитмәде инде. Кайбыш инде ул туган як. Анда менә кайтып килергә шушы көннәрдә Алла бирсә кайтып килергә исәбем бар. Мин инде республика күләмендә әйтәм. Әлбәттә ул бу син санаган төбәкләр бүтән төбәкләрдән бик нык аерылмыйлар. Моны әлбәттә бу эшне яңартып җибәрә кирәк. Без бит беләбез, менә шушы район газеталарында һәрвакыт шушы анда район күләм әдәби түгәрәкләр бар иде. Мәктәпләрдә аларның әйбәтрәк шигырьләре кайсын инде төзәткәләп тә район газеталарында даими дөнья күреп килә. Менә ул практика безнең битте бер инде 15 еллар. 15 ел ул бик күп әлбәттә, ул инде шылбыр эзле, менә аны яңадан башлап җибәрү бик авыр. Аның сәбәпләре менә шушы берләштерүләрдән бит инде. Бер төбә астыналарны җыйдылар барысында. Шуңа күрә теге мәгълүматларны моннан җибәрәләр анда чыгарга район газетасында. Район газеталарының гомән роле бик түбәнәйде. Шуңа күрә менә ул мәсьәләдә бу инде глобалрак моны ничектер хәл итәргә кирәк. Ләкин әдәби түгәрәкләр булдырырга мөмкин бит ул. Аның өчен әлбәттә әзерлекле татар теле укытучылары, менә андагы остазлар да кирәк. Җирлек кирәк. Без инде әйттек, үзара сөйләшкәндә дә, минем чыгышымда да язучыларны күбрәк. Язучылар әлбәттә мәктәпләргә йөреп тора. Ләкин ул тигән инде менә очраклы түгел. Очрашу ничектер без менә чыгыш ясыйбыз да балалар алдында, ансы да кирәк инде. Аны кайтып китәбез. Аны ничектер менә укучылар белән ныграк бәйләнештә булып. Аларның анда бит язучылар ул табигый. Бала ул яхшымы анда, аның нәтиҗәсезме ул иҗатка омтыла. Әлбәттә иҗатка омтылыр өчен аның татар теле әдәбияты яхшы күләмдә укытырга, ул шуны кызыксындыру уятырга кирәк. Сүз дә юк. Без бит үзебез барып укыта алмыйбыз. Шуңа күрә, ләкин барыбер менә үзең укыган мәктәптә дә хәтта язучы үзе ешрак кайтып йөреп, андыйлар бар бит безнең анда язучылар, үзләренең премияләрен булдырган язучылар бар. Шушы иҗатка тартылган балалар өчен. Менә шуны киңрәк даирәгә җәелдергә иде. Менә бу комиссияның бер утырышыннан соң әйткән фикерегезне җиткереп үтәсе килә. Иң зур проблема милли мәгариф системасы. Әгәр безнең яшь буын укучылар татарча белми икән, нинди генә конкурслар үткәрсәң дә файдасы булмаячак. Дөрес. Монда иң безнең куркыныч нәрсә шушы бердәм дәүләт имтиханын үз телебездә бирү мөмкинлеге бетте. Бары тик урыс телендә генә. Мин монда татар теле турында әйтмим, аны бүтән телләрдә аңардан бик нык зыян күрә һәм теле генә түгел, гомумән бу милләтнең яшәешен куркыныч астына куя торган нәрсә. Аны менә күптән түгел генә Россия татарларның милли мөхтәрият рәисе Илдар Гыйлметдинов та әйтте. Аны инде ул бердәм дәүләт имтиханы ягъни аның зыяны турында алар Мәскәүнең үз кешеләре дә сөйләде, ләкин бернинди дә үзгәреш юк. Менә мин гаилә һәм мәктәп журналында эшләп алган идем бит бераз. Анда мин аралаштым Энгел Фәттахов белән, ул министр вакытта. Ул менә аның сүзе, менә шушы мәсьәләдә ди, анда Мәскәүдә менә шушы мәгариф министрлыгына түгел инде нәрсә яшерәсе. Бер генә сантиметрда
үз позицияларын шушы мәсьәләдә бирергә теләмиләр. Илдар Гыйлметдинов ул кайдан чыгып әйткәндер, без аңа ирешәчәкбез дигән бер ышанычта белдергән кебек булды ул. Ул инде буш сүз сөйләмәс. Әллә теге Дәүләт Думасына сайлаулар хәзер якынлашып килә. Шул уңайдан гына әйттем, моны аңсына әйтә алмыйм, сез аны чакырып сөйләшегез әле. Менә бу уңайдан бердәм дәүләт имтиханы һәм туган телләрнең начар укытылуы дип әйтик инде, бу нисбәттән теге сәгатьләр саны аз булу, ата-аналар ихтыярына калу, баланың бу фикер күп яңгырады, утырышларда да баланың туган телен фән буларак укуы хәзер ата-аналар ихтыярыннан тора. Шуңа да алар белән эшне арттырырга кирәк. Ягъни ата-аналар белән. Ата-аналар белән без эшне нинди юнәлештә юк. Ата-аналар белән без эшне нинди юнәлештә арттырырга тиеш. Аларны үгетләргә, үгет насихат белән әйтергә тиеш. Юк, аларның күбесе шактыйн әле күбесен дип әйтим, байтак өлешен үзләрен татар теленә өйрәтергә кирәк. Теләге булмаган кешене берничә тә алмый. Татар теленә өйрәтү курслары бар бит инде хәзер шактый онлайн режимда. Әгәр теләгән кеше өйрәнә ала. Менә бездә шундый кешеләр бар, мин шаккатам, милләт русча сөйләп бирәләр. Татарча белмиләр. Әлбәттә, мин аларның андый теге омтылышын хуплыйм. Ләкин бит татар телен сөйләшер дәрәҗәдә өйрәнер өчен минемчә бер 150-200 сүз өйрәнеп җитә. Син шуны да өйрәнә алмыйсың икән, нишләп син кемнәндер таләп итәсең менә, кайдыр абстракт атанадан. Башта үзеңнән башларга кирәк. Бу бик авыр сорау. Моны әлбәттә җавабы бар. Әгәр дә ихтияҗ тудырырга кирәк татар телендә сөйләшү. Җәмгыятьтә һәркем үзеннән башларга тиеш дим мин. Татарча син сүз башла, исәнләш, сөйләш. Әгәр инде аңламаса ярар, русча беләсең, русча аңлатып бир. Менә сезнең бу фикергә кайбер кешеләрнең менә икенче төрле фикере бар. Без нигездә менә Татарстанда татарлыкның төп фактор итеп татар телен, ана телен белүне үзәккә куябыз. Шулай бит инде. Кайберәүләр фикеренчә татар телен белү ул әле төп аргумент булмаска да мөмкин. Ягъни иң мөһиме милли үзаң, синең горурлыгың, татарлыгың күңелеңдә. Ягъни яңа гына сөйләдем бит шул турыда. Татар телен белеп тә милли үзаңы булмаган татарлар бар бит дип әйтәселәр килә. Алары да бар, булары да бар. Ләкин безнең татар илгилектән әйтмәгән бит инде. Иле барның теле бар, теле барның иле бар. Ул бу иң төп шарт. Иң төп шарт. Мин әлбәттә татар телен өйрәнә алмаган, аның гаебе юк. Бездә нинди зур рус телендә яза торган язучылар бар. Менә хәзерге заманда Шамил Идиятуллиннан. Әле ул татарча үзе әйбәт сөйләшә. Илдар Абузаров. Алар да ипи-тузык татарча да беләләр, ләкин русча яза торган язучылар. Әгәр дә әдәбиятта дип әйтим инде, бу миңа якын сфера бит инде. Татар тормышыннан яза икән, татар тормышын сүрәтләп бирә. Шул мәсәлән, бәлки әле руслашкан татар тормышында ул аны читкә тибәргә ярамый. Менә без бүген дөньяда 7-8 миллион татар бар дип исәплибез, име? Менә белмим инде ансын. Ну, санны шулай китерәбез. Китерәләр инде, без аның белән бәхәсләшә дә алмыйбыз. Менә шушы әйтик 7-8 миллион татарның ничә проценты гына үз ана телен белә микән? Ашчылыктыр минемчә. Ул без яртысы дип уйлыйм инде. Димәк, безнең 50% татарыбыз татарча белми. Менә бу рус теле дип әйтик, башка телле татарларда ничек итеп милли үзаңны уятырга? Ничек итеп аларны берләштерергә? Без әлбәттә хәлдән килгәнчә, менә татарның публицистлары, галимнәре да бик күп түгел саный башласаң. Тырышабыз инде. Рус телендә дә язабыз, татар телендә дә. Ләкин нәтиҗә әлбәттә без киткәнчә түгел. Ул безнең инде ниндидер бер генетик курку да бардыр, гасырлардан килгән. Ләкин
көңілде ниндер бір оптимизм да бар. Mesela мен Қазанға келдім 79 жылда. 17 яшьлек, малай деп айтсаң да болайын, ауыл университетке оқуға кірдім. Қазандағы мұхит қазіргі белән чагыштырылып түгел иде. Анда хәтерлиләрдер мимештәгеләр троллейбуста татарча сөйләшеп барсаң кисәтү ясыйлар иде. Әлбәттә мин теге бүтән төрле даирәдән килгән мин җавап бирә белдем. Ләкин менә авылдан килгән тыйнак кына кеше син шуннан сиңа шундый кисәтү ясыйлар. Ул бигрәк тә хатын-кызганың тәэсир итә. Шуңа безнең шул вакыттагы хатын-кызлар балаларын менә минем кебек шулай син теге икенче сортлы булма дип татар телен өйрәтмичә рус телен өйрәтү шушы заманнардан килә бит инде ул. Ләкин хәл безнең хәзер үзгәрде. Ләкин ул үзгәрешне сизмәүчеләр бар. Янәсе элек ничә әйтәләр, акценты бар, иде дә ни русча сөйләшегез. Хәзер андый вазгыять түгел. Хәзер без балабыз русча белми кала дип дигән курку бөтенләй булмаска тиеш. Кар авылда балалар русча сөйләшеп интернет, телевидение бөтен иң түрдә мулла түгел, телевизор утыра, интернет не утыра, компьютер утыра. Безгә хәзер сагаерга һәм куркырга кирәк, чын мәгънәсендә. Балабыз татар телен белмәячәк, оныта. Безнең 1000 еллардан килгән шушы чылбыр изләшәк, бездә без ничек теге дөньяга баргач, борынгы ата-бабаларыбыз каршына ничек нинди йөз белән басарбыз дип куркырга кирәк. Менә бит тенденция шундый аркайлы әфәнде, безнең бит ана телен белүчеләр елдан-ел кими бара бит. Менә бу сез әйткән шул ук бердәм дәүләт имтиханы безнең татарның саны кими бара. Менә 10 ел эчендә ялгышмасам 250 меңгә кимегән бит. Ике җан исәбе алу вакыт арасында. Сон дигәннән бу сезнең әйткән фикер ул шулай ук Россиядә җан исәп ул һәр вакытта сиясиләштерелде дип, гәрчә ул гадәти эш булырга тиеш булса да, ни өчен ул менә шушындый сияси юлга баса? Монда без үзебездән нидер бер, әгәр дә үзебездә дә сәбәпләр бармы? Әллә инде бу үзәктән киләме менә бу сиясәт һәр вакытта? Biz инде һәрбер теге ниндидер бер яшәешебезгә, милли яшәешебезгә хилафлык килсә, әлбәттә без үзәктән шикләнәбез, мәркәздә сүздә юк. Ләкин бөтен исәннән гына тормый. Әлбәттә төп нәрсә безнең вертикаль заманында ул эшли. Күп нәрсә әлбәттә эштән, үзәктән тора. Ләкин менә бит бик нык борчый торган нәрсәләр бар. Безнең татар халкын милләт буларак төрле өлешләргә бүләргә тырышучы кешеләр бар. Аны яшерен батырын түгел, менә башкорт этнополитлары дип әйтим инде мин, этномиссионерлары дип әйтим. Хәтта үзләрендә генә түгел, анда бит алар ыруларга бүлеп чыкканнар, шәҗәрәләр тауып, сословияны этнос белән бутап, халыкның башын катырып, siz фәлән рудан монда, Ирәктер руыннан, siz Уран руыннан. Кешенең башы әйләнә һәм бигрәк тә бу гади кеше бит инде ул мин ниндидер тарих тамырлар турында аның ипи табасы бар, яшисе бар. Ул турыда бит инде бик уйланмый. Шуннан менә сиңа китереп бирәләр, шәҗәрә, сослой. Шиккә кала, әлбәттә шиккә кала. Ансы гына бер хәл. Ярар. Башкортстан территориясе зур, башкортлар үзләре шактый аз, аларга инде теге алар аңлата, республиканы безгә саклап калырга кирәк. Төп халыкның саны шактый күп булырга тиеш дип. Ләкин бит шулук төркемнәр шундагы. Инде Астраханга барып, Астрахан татарлар арасында юк, сез Астрахан татары түгел, сез нугайлар дип пропаганда. Ягъни бу максатчан Себергә барып, сез Сибир татары дип. Анда мастер-класслар үткәрәләр. Әдәбият чыгаралар. Бу максатчан рәвештә мин аңлап бетермим әлбәттә сәясәтне. Татар таркалып бетсә аларга нинди файда? Менә аны әйтәм. Бер ил өчен ул тик алар нине составына күчәр дип бәлки өметләнәләр. Күчми. Әгәр мондый алар шундый теге уйланмаган сәясәт алып баралар икән, нәтиҗә
Biz barыбыз да, алар да, biz de бик тиз үзебезнең езебезне югалтып урыслашачакбыз. Балташ районында ялгышмасам, менә шу Башкортстанның мишәрләр турында, мишәрләр мәдәният үзәге, тарихи мәдәни үзәге һәм мишәрләрнең татардан айырып күрсәтә торган үзенчәлекләрен чагылдырган китап чыгару. Менә без мондый адымнарга дип әйтик, алар ягыннан инде без нинди дә булса реакция бирергә тиешме? Без нишләргә тиеш мондый шартларда? Yok, ol gana da түгел, алар менә Бакалыда Керәшен милли мәдәни үзәге төзергә җыеналар. Ансы ничә килеп чыгар. Чөнки монда бит ниндидер энтузиаст төркемнәр генә йөрми. Алар әлбәттә системалы уйналу. Алар административ ресурсларга таяналар. Кем мәсәлән 5-6 анда теге менә шушы шәҗәрә өйрәнүчләр килә дә, аларга җыелышлар җыеп бирәләр. Ул бит кушылган, район башлыкларына кушылган. Ул инде билгеле бала чагыга да. Мондый шартларда безнең реакция нинди, Ркаил әфәнде? Без әлбәттә үзебезнең фикеребезне әйтергә тиеш. Һәм мин менә тәкъдим иттем конгресс, мин бит анда менә шушы җан исәп алу мәсьәле җәһәтеннән бөтен дөнья татар конгрессының мәдәният комиссиясе җитәкчесе дә. Безгә менә ул һәрбер районга дип әйтәм, шушы төбәк кәме аларның ата-бабалары кем булган. Бездә шул юлдан бит барырга мәҗбүр хәзер. Әгәр безгә шундый ни русча әйткәндә вызов, шундый мөнәсәбәт катламның, сословиенең этноска, анда бит менә мишәрләр дигән, менә әле син күз алдына әйттең, Балташ. Бу бит инде Батырша туган районында Карыш авылы бар. Анда мишәрләр шулай ук катлам булган сословие. Менә син бәлки аралашканың бардыр. Башкортстан мишәрләренең күбесе әдәби телдә, Казан телендә сөйләшә. Мин аны уйлыйдым, аларны кем менә әдәбиләштергән телләре? Урта диалектка күчергән. Ниндидер бер тиктималга ул аны мәгариф системасы ул кадәр көчле түгел. Телевидение юк. Димәк, ниндидер күпчелек булырга тиеш бит, әгәр күпчелек ниткән үзенең телен бүтәннәргә таккан. Шуннан соң минем башыма килде. Ул аларның шушы миширяк сословиесенә катламына шул Казан татары да кергән, типтәр дигән анысы бөтенләй сословие, анда милләт юк. Анда бит чемоданный татарлар, фәләннәр, шул кадәр бүлгәләп бетергән булганнар Патша Россиясе вакытында. Хәзер менә без шуның нигә күрәбез? Мәрәкәсен. Шуңа күрә шул катлам. Әлбәттә, теге менә Темников, хәзерге теге Мордва республикаларыннан күчеп килгән мишәрләр, менә аларның кайберләре Төмәннәр дип аталган. Темников дигән сүздән Төмән, татар Темников шәһәрен Төмән дип атаган. Мәсәлән, шул безнең бик язучыбыз Әмирхан Еники. Шул бик сугыш каһарманы дип уйлыйм мин. Даян Мурзин, шулай Төмән. Менә алар бит үзләрен татар дип, менә икесе дә татар дип санады гомре, татар дип вафат булдылар соңгы сугышларынча. Шуңа күрә минемчә барыбер сәламәт акыл искә чыгар дип уйлыйм мин. Кеше үзен нинди милләттән дип хис итә, ул шул язылырга тиеш. Монда бернинди хәрәм булырга да тиеш түгел. Аннары безнең татар белән башкорт арасында бүләргә бит нәрсә юк. Безнең телебез бик охшаш, анда бераз фонетикада гына аермалыклар бар. Динебез бер, мәдәниятебез бер. Безнең әдәбият бүрек фигураларга таяна, бүрек теге зур, олы шәхесләргә, олы шагыйрьләргә. Шуңа күрә монда ниндидер теге чамадан чыкмаска кирәк. Ләкин инде татар юк, Казан татары ул чуаш, мишәр ул айрым халык. Менә социаль челтәрләрдән туктаусыз күрәләтә менә шундый теге ялгыш фикерне, күрәләтә нахак яла ягу.
ул әлбәттә тугандаш халыкның эше түгел. Менә шушындай мотор нотада дип әйтик инде. Бергә булырга, тату булырга кирәк. Тату булырга Ул кирәк. җан исә, халык саны исәбе алу бүген бар, иртәгә ул бетә. Безгә бергә яшәргә кирәк. бергә яшисе бар. Бик зур рәхмәт сезгә, Аркай әфәнде, төпле тәфсилле фикерләрегез өчен. Сезгә яңа вазифагызда да уңышлар теләп калабыз һәм инде язучыларыбыздан, иҗат әһелләреннән безнең укучыларыбыз киләчәктә матур әсәрләр, матур шигырьләр көтеп калалар. Бу эшегездә сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт.